Яңа елны һәркем көтеп ала. Декабрьгә аяк баскач, елда шушы чорда Мөсим үзәгенә чыршы куела. Икенче ел рәттән үзәк чыршы Мөсим йөрәге скверында урнаштырыла. Менә шулай елда яңа елга чыршы куяз матур итеп, балалар уйнасын, уллар ял итсеннәр. Менә шул инде. Күңел үтсен, яңа елда барыгы яңа уңышлар, яңа теләкләр теләп калабыз киләсе елга. Мөсим йөрәге скверында балкып торачак чыршының тимер конструкциясын районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе егетләре урнаштырып, ылыслар белән бизәде. Узган елдагы кебек быел да чыршыны табигый ылыслар бизәп тора. Шул ел сайын шул елканы куябыз. Хәзер инде ул гирляндадан иярелгәч матур булачак. Көтеп алабыз, особенно бала-чагалар инде бүләкләргә, күчтәнәчләргә шул ел көтүбенә хатлар язалар. Шунда очрашырга язсын. Барыбызга да 31 көнне кич елка каршында. Шул. Болашакның иң матур бәйрәме булып истә калган яңа ел быел да балаларга матур мизгелләр, якты истәлекләр алып килсен иде. Чыршы тирәли әйлән-бәйлән уйнау, мөгъҗизалар көтеп алган һәркемгә бәрәкәтле еллар насыйп булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.